Әни, җирдә иң газиз, иң якын кеше. Чөнки ул сине тудырган, күкрәк сөтен имезгән, җыр килеп бишектә тибрәткән, беренче елмаюыңны күреп куанган, туган телне өйрәткән, халык моңын күңелеңә сеңдергән. Әниләрнең сиңа кылган изгелеген санап бетерергә мөмкин түгел. Көннең яктылыгы кояшта, күкнең матурлыгы йолдызларда, җирнең гүзәллеге хатын-кызларда. Сезне бөтен җир йөзен бизәгән әниләр көне белән тәбриклибез, кадерлибез әниләребезне, олылыйк. Аларның канатлары кайрылмасын, тормыш авырлыкларыннан иңнәре сыгылып төшмәсен. Хатын-кыз һәр вакытта да хатын-кыз булып калсын иде. Һәм мин дә әниләр көненә багышланган үземнең шигыремне укып китәсем килә. Әниләр, якын дуслар ташлап киткәндә дә, әниемнең җылы карашы иркәлидер безне, юатадыр, якыная җаннар арасы. Алар безне сөеп яраталар, җан җылысын тоеп яшибез. Йомшак куллар аркабыздан сөйгәч, алга бара барлык эшебез. Үзләренә Алла ярдәм бирсен, аларгадыр бөтен авырлык. Әниләрнең бу батырлыгына йолдызлардан һәйкәл салырлык.